Аның милләте утыра, аның теле утыра. Менә шушы аңарга, әлбәттә, үзенең төп киңәшен бирәчәк. Син татар, синдә татар теле, синдә татар моңы, синдә татар гореф-гадәтләре. Шулай булгач, монда син һичшиксез татар булып язылырга тиешсең. Монда бернинди шик-шөбһә булырга тиеш түгел. Менә һәм татарларның тоткан урыны турында дөнья халкы. Татарларның саны берничек тә кимемәячәк. Юк дигәндә кимемәячәк. Ә бәлки артыр да. Чөнки менә кайбер урыннарда инде менә милли оешмалар үзләренең статистикасын булдырдылар. Самара өлкәсендә, мәсәлән, шул нәрсә үткәрелде һәм ике халык саны алу вакытының арасында Самараның татарлары 30 мең кешегә арткан. Димәк, менә шушы хәл ул күп җирдә. Шунлыктан шулай булгач, мин шикләнмим, татарның саны һич кенә дә кимемәячәк, бәлки әле артыр да. Рәхмәт. Татар мәңгелек калу беркайчан да бетмәячәк.